дулкыннары телевидениесында сезнең тәбрикләү хатларыннан төзелгән җырлы бүләк дип исемләнгән музыкаль тапшыруыбызны башлыйбыз. 21 март көнне Собада яшәүче кадерле һәм сөекле әниебез Широва Гөлнур Габделфәрд кызына 55 яшь тулды. Әни, син безнең өчен һаман япь-яшь, дөньяда иң гүзәл, иң изге, иң кадерле зат. Безгә бары яхшылык кына теләүче, хыялларыбызны тормышка ашырырга, һәрчак ярдәм итәргә тырышучы, кайгыртучан син, әни. Балам авырмасын, сәламәт булсын дип саклаучы, авырганда төннәр буе кулларында тирбәтүче, авырлык килгәндә башыбыздан сыйпап, йокысыз төннәр үткәрүче дә син бит, әни. Ата-ана өчен бала, инде үзе әни, әти булса да барыбер бала. Менә без үзебез әниләр, әтиләр булдык. Яныбызда балабыз йөгереп йөри. Әмма шушы самими балалык хисләрен яңадан тояр өчен сезнең янга, төп йортка җыелабыз. Синең янда бала вакыттагы кебек рәхәт тә, җылы да, ышанычлы да, әни. Безнең өчен укыган дугаларың тормышыбызны төрле бәла-казалардан саклап килә. Синең тырышлыгың, уңганлыгың, кешеләргә карата ихтирамлы, ачык булуың безнең өчен бик үрнәк. Без агарткан чәчләрең, битеңдәге җыерчыкларың, йөрәк борчуларың өчен кичерсәң иде безне. Авыр сүзләр әйткән, яки үзебез дә белмичә рәнҗеткән булсак, гафу ит. Синең безгә күрсәткән игелекләреңне уйлап та, санап та бетерлек түгел. Барысы өчен дә рәхмәт. Әниебез, менә инде 36 елдан артык гомерен балалар тәрбияләүгә багышлый. Һәм шушы еллар эчендә ул тирән хөрмәт һәм ышанычка күмелде. Ирешкән уңышлары да бихисап аның. Күпләр аны үрнәк итеп куя. Педагогикада аның методларын куллана. Әниебезнең эшенә, аеруча да балаларга булган мәхәббәте аның һәр дәресендә ачык чагылыш таба. Ул балалар тәрбияләү, аларның ак кәгазьдәй сабый күңелләренә ачкыч табу өчен үз-үзен кызганмый, бу эшкә үзенең барлыгын багышлый. Әни кул астында тәрбияләнгән һәр бала аңа бик рәхмәтле. Бакчадан чыгып китсәләр дә, алар әниебезне җылы хисләр белән яратып кына искә ала. Эшеңне ярату, эшеңнән уңу күрсәткече шушы түгелмени? Кадерле, газиз, сөйкемле, сөекле әниебез. Без сине барыбызда бу бәйрәм көнең белән котлыйбыз. Озак яшә, иңнәрендәге шәфкать фәрештәсе сине бер кайчан да ташламасын. Биргән фатихаларың фәрештәләр булып безгә ирешсеннәр. Балаларыңның, оныкларыңның хәсрәтен күрмә. Алар сиңа куанычлы хәбәрләр генә китереп, игелекле эшләр генә башкарсыннар. Сиңа саулык телибез. Күңел күгеңдә кара болытлар йөрмәсен. Туган нигезебезгә бәла-каза кермәсен. Әти белән тигезлектә гөрләшеп, муллыкта, җан рәхәтендә картаерга язсын Ходай. Язгы көннәр бигрәк матур тора. Назлап сибә кояш яктысын, табигать та шулай кытлый кебек, кешелекнең олы яртысын. Әни сүзе бигрәк назлы инде, кадерле дә үзе, сөйкемле. Аның күзе ягымлы һәм нурлы, карашлары аңлар һәркемне. 3 хәрефтән торган шушы сүздә күпме назлык, күпме җылылык, иң ягымлы күңел тойгылары, ә йөзендә аның сылулык. Нинди генә рәхмәтләр әйтсәк тә, җитмәс төсле әни, мәңгегә, кояш күктә берәү булган кебек, син бит әни безгә бер генә. Бәйрәм белән котлыйбыз әни сине, моңаймасын синең йөзләрең, язгы кояш кебек нурлар чәчеп, үтсен синең туар көннәрең. Иң изге теләкләр белән сине ихластан яратып, кызың Гүзәл, киявең Эмил, оныгың Минтимер, шулай ук бүтләкләргә тибез Илсур, кызың Гөлназ, Казанда яшәүче кода-кодагыларың һәм барлык туганнар да кушыла. 21 март безнең гаилә өчен икеләтә бәйрәм. Бу көнне әниебезнең игезәк сыңары Газинур абыйның да туган көне. Газинур абый, сине туган көнең белән котлап, иң изге, якты, матур теләкләребезне юллыйбыз. Һәрчак шундый көчле рухлы, кешелекле, юмарт, ярдәмчел булып кал. Уй теләкләрең тиң, туар таңнарың тыныч, саулыгың ныклы, гомерең бәхетле булсын. Тормышыбызга ямь өстәп, авырмый,
кайгы хәсрәт күрми, Сәвия апа белән озын гомер итүеңне телибез. Гаилә шатлыгы, балаларыңның, оныкларыңның игелеген күреп яшәргә язсын Ходай. Әлбәттә, без дә сезне ихлас йөрәктән тәбрик итәбез. Озын гомер, һәр эштә уңышлар, ныклы саулык телибез. Бала чакта үй артында үсәндер иде балам. Күзләре җиткән саен шушы баланы искә алам. Бакчаларга йөреп чыгам, әнкәй җыядыр балам. Әше дияр дияткән, улыннан балам абам. Бакчаларга йөреп чыгам, әнкәй җыядыр балам. Әше дияр дияткән, улыннан балам абам. Күзләре җиткәч, тәлгәш, кызарып пешкән балам. Хатирәләре булып балам, балачак ярында калган. Бакчаларга йөгереп чыгам, әнкәй җыядыр балам. Әше дияр дияткән, улыннан балам абам. Бакчаларга йөгереп чыгам, әнкәй җыядыр балам. Әше дияр дияткән, улыннан балам абам. Ничә еллар узган инде, исемдә тәме һаман. Иң татлысы булган икән, әнкәм кулыннан балам. Бакчаларга йөгереп чыгам, әнкәй җыядыр балам. Әше дияр дияткән, улыннан балам абам. Бакчаларга йөгереп чыгам, әнкәй җыядыр балам. Әше дияр дияткән, улыннан балам абам. Бакчаларга йөгереп чыгам, әнкәй җыядыр балам. Әше дияр дияткән, улыннан балам абам. Бакчаларга йөгереп чыгам, әнкәй җыядыр балам. Әше дияр дияткән, улыннан балам абам. Әше дияр дияткән, улыннан балам абам. Саба дулкыннары телевидениесында җырлы бүләк дип исемләнгән музыкаль тапшыруыбызны алга таба дәвам итәбез. Исәнмесез, Саба дулкыннары телевидениесында эшләүче кызлар һәм егетләр. Сезгә мафтаулы һәм авыр эшегездә уңышлар теләп, Байлар Сабасыннан Халиуллиннар гаиләсе хат яза. Хат язу сәбәбе 25 март көнне Теләче районы Шәткә авылында гомер итүче апайыбыз Якупова Дамилә Сәйдәш кызының 55 яшьлек юбилее. Кадерле апайыбыз Дамилә, гомер юлын якты өлге итеп алырлык, меңнәргә үрнәк булырлык апайыбыз. Сине 55 яшь тулу уңайыннан юбилеең белән кайнар котлыйбыз. 55 ел узып киткән, сизми, сизелми генә, тормыш юлын синең кебек матур үтәр кем генә. Син бәхетле, гаиләң тигез, инсафлы балаларың, кылган гамәлләрең белән кабатлый аналарын. Акыллы да, сабыр да син.
тыйнак һәм итәгатьле, гомерең буена сау-сәламәт булсаң иде, чын бәхетле. Апайыбыз, жизни белән алдагы көннәрегездә дә бер-берегезгә терәк булып, авырмыйча, шатланып, сөенеп, балаларыгызның, оныкларыгызның игелекләрен күреп, озын-озак гомер кичерсәгез иде. Барлык кылган яхшылыкларың өчен олы рәхмәтебезне белдерәбез. Көчле рухлы һәм кешелекле, юмарт һәм ярдәмчел, бәхетле һәм сәламәт бул. Туар таңнарың тыныч, саулыгың ныклы, гомерең бәхетле булсын. Ныклы тазалык, озын гомер, ак бәхетләр белән мул тормышта яшәвегезне телибез. Һаман да шулай ачык йөзле, улы йөрәкле булып кал. Апайыбыз, кайчан керсәң өеңдә нур бөрки, каршылыйсың якты йөз белән, кайгы-хәсрәт җиңеләеп китә, синең әйткән йомшак сүз белән. Яшәү шатлыгы син безнең өчен, яхшылыгың белән үрнәк син. Авыр чакта сиңа таянабыз, безнең өчен һәр чак кирәк син. Иң изге теләкләр белән әниең һәм барлык туганнар исеменнән Сабада яшәүче сеңлең Данияләр гаиләсе диеп нокта куела. Әлбәттә, без дә сезне ихлас йөрәктән тәбрик итәбез. Гомернең иң озынын, бәхетләрнең олысын телибез.
Саба дулкыннары телевидениесе бүгенге көнгә булган тапшыруларын тәмамлый. Игез һәрвакыт ямьле, ризыклы булсын. Саулык, бәхетле тормыш, эшләрегезнең күңелле үтүен телибез.